Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Үриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Юллар нашар, yoқтырту yok. Тихновка ауыл халқы проблемалар біле ортақлаша. Жиылышқа келген әрбір кішінің өз проблемасы. Қойсы юллар нашар деп зорлана, қойсы ғұмуми канализация линиясы жоқ дейм. Үшіншілерін бағана башындағы ішләме тұрған yoқтыртқышлар бірші. Хазинәлі әлмет. Ғариф Ахунов романы бойынша түшірілген фильмға 50 ел. Бұны түрелер алар. Шунан ағыны сөйлейді. Тілеселер оқтыман жіберелер. Бұл бұла енді иртен кеші. Құдалары қызыл тұман жіберелер. Қысқа вақыт ішінде дұрыс һәм тез етіп, ознақайлылар ғойлә қимметлерін нығытам. Бұл шараға енді біз бик тілеп келдік. Иримні дәйін, малайымны да. Шундай азарт білән қатнашырға ойладық. Біздің бұл бірінші тапқыр. Кешегі кішілі яңғыр шәһәр ішіндегі қойбір районларда су басуға кетірді. Бұл хәл яңғыр сулары ағызғышлары су ағымын көтере алмау сәбәпле келіп шыққан деп білгішлер. Бүгін Әлмәт шәһәре автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре 36 километр ұзынлықтағы яңғыр канализациясын тикшереп шыға. Оларның бір өліші ірі шүпшар һәм яфраклар белән тулғанлығы ашыклана. Оларны оператив рәвештә чистарталар. Юл яки территория су астында қалған очракта бу турыда шәһәр автомобиль юллары идарәсе диспетчерлык хезмәтенә 8-987-221-40-41 номері буенча хәбәр бирүгез сорала. Юлларның нашар тұрышы, яқтырту болмау, әлігі исемлікні ұзақ дәвам еттерге болады Тихновка ауылы халқы. Олар біздің телекомпанияға шушы шешілмеген сұрауларға нұқта қою мақсаты білән мөрәжәғат еттілер. Біздің түрі түркімі келуге жерлі халық шақты көп жиылған. Олар білән хәбәрші біз Осы Ахмеджанов аралашып қайтты. Жиылышқа келген әрбір кішінің өз проблемасы. Қойсы юллар нашар деп зорлана, қойсы ғұмуми канализация линиясы жоқ дейм. Үшіншілерін бағана башындағы ішләме тұрған yoқтыртқышлар бірші. Шынында бұл ауылда 30 жылдан артық инде юлларны ремонтламағандар. Ел сайын халық юлларны түзікләндірілер деп күтәләр. Живем здесь мы все очень давно. 30 с лишним лет у нас здесь не заменено. Біз мұнда бик ұзақ яшибіз. 30 жылдан артық вақыт ішінде су өткәргечләр бір тапқырда алыштырылмады. Урамнарның 99%-ында канализация юк. Ягъни барысы ниндидер ялланган хезмәтләрдән файдалана. Аннары бөтен авыл буенча яктырту юк. Живем как в дебрях. Тихоновканың южная урамында яшәүчеләр дә юлларны рәткә китерү ягында. Бу урам яңа. Берничә елы элек салынган таштан бер исеме генә калды, диялар. Сейчас вы видите, что покрытие более-менее сухое, и по нему можно пройти, да, и мало-мальски как-то проехать на автомобиле, но весной и осенью... Хәзер сез күрәсез, юл кыры һәм аның аша машина белән үтәргә мөмкин, ләкин язын һәм көзен без зур проблема белән очрашабыз. Чөнки безнең урам буйлап җәяү йөреп булмый башлый. Без анда нинди генә аяк киеме чыксак та, юлдан узып булмый һәм барыбер пычрак астында калабыз. Пройти невозможно. В каких бы мы там высоченных резиновых сапогах не выходили, мы все равно будем по уши в грязи, так скажем. Вәзгыятькә ачыклык кертү максатыннан без Түбән Мактама авыл җирлеге башлыгы Вячеслав Сенинга мөрәҗәгать иттек. Ул хәбәр иткәнчә, бүген су үткәргеч челтәрләрен ремонтлау мәсьәләсе буенча авылда гомуми озынлыгы 5700 метр булган урам су үткәргечне реконструкциялау буенча проект смета документациясе эшләнгән. Урам яктырту мәсьәләсенә килгәндә, эшләмәгән яктырткычларны алыштыру өчен гариза свет сервиска җибәрелгән. Ә канализация челтәрләренә килгәндә, хәзерге вакытта авылда канализация челтәрләре төзү мөмкинлеге турында уйланыла, дип җавап кайтарды башлык. Тихоновка авылында юлларны ремонтлау мәсьәләсе буенча хәбәр итәбез. 2025 елга юл эшләренең башлангыч планына Маяковский урамын 6-нчы йорттан елга урамына кадәр 17-нче Б номерлы йортка кадәр асфальтлау буенча чаралар кертелгән. Әйтергә кирәк, Тихоновка гражданнарына үз-үзенә салым салу акчаларын җыю 2025 елда 144 400 сум тәшкил иткән. Үз-үзенә салым салу акчаларын юлларны ремонтлауга юнәлтергә планлаштырган идек. Алсы Ахмеджанова, Рафаэль Сафин, Яңгыр вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Тихоновка авыл халкын борчыган тагын бер мәсьәлә мәктәпнең аяныч торышы. Шакыруга җавап биргән иҗат төркемен бу сорауга да ачыклык кертүләрендә үтенделәр. Һәм менә нәрсә билгеле булды. Уку энә белән кую казу дигән борынгылар. Заманча шартларда белем алу күпкә җиңел дисәк тә, бүген дә әле кайбер уку йортларында тиешле шартлар булмау күзәтелә икән. Һәрхәлдә Тихоновка авылы әтәниләре шулай ди. Виктория Әхмәтшина гаиләсе белән Тихоновкада яши. Балалары да шундагы мәктәптә укый. Әни кеше уку йорты шартларыннан канәгать түгел. Су үтә торган түбә, агач тәрәзәләр, таушалган фасад, 120 бала укый торган мәктәпне норматив хәлгә китерү үтенече белән хатларны төрле инстанцияларга юллаганнар. Яза торгач түбәне ремонтлауга ирешәләр. Ләкин ул да өлешчә генә була. 3нче катның тулысынча ябык булуы да борчый әни кешене. Закрыть 3-й этаж, потом закрыть 2-й этаж. Башта 3нче кат тулысынча ябылды, аннары 2нче кат ябылачакмы? Бу альтернатива түгел. Шәхсән мин мәктәпне ремонтлау өчен акча бүлеп бирү өчен бик күп мөрәҗәгатьләр яздым. Безгә ниндидер косметик ремонт кына түгел, ә капиталь ремонт кирәк. Косметического, прям конкретного. Мәктәп ремонтына кагылышлы сорауларга Әлмәт мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская җавап бирде. Быел Тихоновка урта мәктәбендә түбәнең 2нче өлешен һәм агып торган кабинетларны ремонтлау планлаштырыла. Шулай ук мәктәпне 2026 елга капиталь ремонт буенча федераль программага кабат тапшырдык. Хасу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңаклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр шәһәрнең нинди булуын үзләре хәл итә ала. 2026 елга төзекләндерү объектлары өчен тавыш бирү башланды. Бөтен Россия онлайн тавыш бирү ярдәмендә нинди иҗтимагый киңлекләр төзекләндереләчәге билгеле була. Шул ук вакытта Татарстан Республиканың безнең ишегалды программасы буенча да киләсе елны яңартылачак объектлар исемлеге билгеле булачак. Тавыш бирү 2025 елның 12 июньнә кадәр дәвам итәчәк. Аның өчен город-среда.татар.ру яки Татарстан Республикасы дәүләт хезмәтләре порталыннан файдаланырга, халыктан сораштырулар бүлегендә төзекләндерү объектлары өчен тавыш бирүне сайларга кирәк булачак. Башка темаларга Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Гариф Ахунов романы буенча төшерелгән «Клад» фильмын күрсәттеләр. Бу кичә үз эшенә бер юлы берничә саллы датаны берләштерә. Бу Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Татарстанның халык язучысы Гариф Ахуновның тууына 100 ел, аның романы буенча төшерелгән фильмның 50 һәм Татнефть компаниясенең 75 еллыгы. Кино кичәдә Рәдифә Нурманов булып кайтты. 70-нче еллар романтикасы үй түрендә әле түгәрәк өстәл пәйда булса да, аның түрендә булган самавыр төшмәгән. Шул вакытта почмактан, борынгыдан килгән шигүле мендәрләр һәм әлбәттә инде бирнә сандагы. Әнә шушындый тарихи күренешләр белән бүген 50 елдан соң Хәзинә фильмын карарга килүчеләр рәхәтләрне фотога төшә һәм узган еллар атмосферасына чумалды. Узган елларның хатирәсен яңарту өчен саллы сәбәп тә бар. Гариф Ахуновның «Хәзинә» романы буенча төшерелгән. «Клад» нәфис фильмының чыгуына инде 50 ел булган. Аны 1975 елда Свердловск киностудиясе төшерә. Режиссеры Совет кинооператоры һәм режиссеры Ольгерт Воронцов. Рольләрдә Александр Филипенко, Шәүкәт Бектимиров, Абдулла Шимуков, Марьяна Вертинская, Роман Громадский, Жанна Хомукова, Лариса Пашкова, Афанасий Кочетков һәм башкалар. Фильмны Татарстан нефтьчеләренә багышлыйлар. 1950 еллардан башлап республикабызда нефть чыгару тармагы үсеше турында сөйли ул. Сюжет буенча Орасан Гобайдуллин җитәкләгән трестка эшкә яңа яшь инженер Әнвәр Тимбиков килә. Ул Кәрим Тимбиковның улы. Арсланның укытучысы һәм гомер буе яраткан хатын-кызының ире. Бу очрашу Арсланның 50нче елларда армиядә хезмәт иткәннән соң Буравыйга эшче булып килүе турындагы истәлекләренә сәбәп була. Аның күз алдында татар нефтен үзләштерү бара. Авыл урынында зур заманча шәһәр үсеп чыга. Хәзер аның юлын һәм эшен Әнвәр дәвам итәчәк. Победу Карима Тимбикова мы будем вспоминать о победе, одержанной его бригадой. И вместе с тем всем нашим управлением. Получай, бригадир! Получай! Получай! Фильм 50 ел элек Әлмәттә беренче зур проект була. Аны Әлмәт районы Тойсуган авылында төшерәләр. Авыл халкы төшерү барышын күрсәтеп кенә калмый, аның катнашучылары да була.
Bu менә çürələr alар. Şundan ağlayırsan indi. Diləsələr oqtaman җибәрәләр. Bu була инде иртәнге чак. Туталары кызыл томан җибәрәләр. Мисыр кичке офукны ясыйлар алар. Шуңа инде кызык булды инде безгә аны карау. Фильмда төшкән өчен балалар 2 каракүм конфеты, ә масса күләм күренешләрдә катнашкан өлкәннәр 3 сум ала дип сөйли ул елларның шаһидлары. Иң югары гонорар 25 сум. Төп геройның дублеры булып эшләгән Алмаз Каримовка түлиләр. Мин аны бер 15-20 тапкыр караганмындыр инде. Ләкин менә беренче тапкыр показ булганда, мин аны рәхәтләнеп, башымны отключать итеп, рәхәтләнеп карадым. Һәм инде минем өчен ул ниндер ачылыш булды, чөнки ул шундый зур драма, чыннан да анда ниндер технология да бар, технологическая часть инде нефтяниклар ягыннан. Һәм инде чыннан да нык драма, анда треугольник любви. Фильмга шулай ук авыл янындагы Бораулау скважинасы, драма театры бинасы һәм Миңлебай газ эшкәртү заводының әзер продукция склады да керә. Тайсуганда уникаль борынгы корылма. Фильмда кибет буларак кулланылган таш келәт сакланып калган. Тайсуган халкы беренче булып картинаны да карый ала. Премьера Әлмәттәге Татарстан кинотеатрында уза. Анда режиссер Воронцов һәм актриса Марианна Вертинская катнаша. Кариф Ахунов ул Әлмәттә язучылар бүлегенең беренче җитәкчесе. Ул 12 ел буе монда яшәгән. Хәзерге кебек ул теге кабинетта утырып кына язмаган. Ул шул буравыйларда кунып төнеп яткан. Менә шуларның тормышын ул эшеннән өйрәнеп, шуңа ул өчен барлыкны язган. Бу бер дә фантастика түгел. Кино кичендә фильмда төшкән авыл халкы, аларның балалары, оныклары Татнефть компаниясе җитәкчелегендә катнашты. Компания генераль директоры урынбасары Ринат Мамин тамашачыларны сәламләп, бу киноның компания тарихының тасвирламасы гына түгел, тере шаһиты булуында ул сызыклап үтте. Кичтә шулай ук кинолентаның ничек төшерелүе турында документаль фильмда күрсәттеләр. Радифа Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда гаилә командалары катнашында спорт ориентлашуы буенча муниципаль бәйге узды. Әлеге чара районда 2нче тапкыр үткәрелеп, аның чираттагысы Ватанны саклаучылар елына һәм Халыкара гаилә көненә багышлана. Теманы Илмир Шәрифуллин дәвам итә. Дөрес ориентир исеме астында узган ачык ярышлар шәһәрнең җиңү паркын, гаилә паркын Кара елга яр буен кулачлады. Аның максаты сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, гаилә кыйммәтләрен ныгыту, туган төбәкне өйрәнү. Бәйгенең шарты буенча һәр команда составында 3 кеше катнаша. 19 яшьтән өлкәнрәк яшьтә булган 2 кеше һәм 18 яшькә кадәр булган 1 бала. Катнашучылар барысы да спорт киемнәреннән. Һәр гаилә үз картасы нигезендә старт алып, төрле станциялар аркылы вакыт арасында биремнәр үтәде. Билгеләнгән юнәлештәге нәтиҗә дөрес табылган контроль нокталарны исәпкә алып, старт вакытыннан финишка кадәр дистанцияны узуга киткән вакыт буенча билгеләнде. Хәсәновлар гаиләләре белән Мәлбәгыш авылыннан килгәннәр. Мондый чарада әле беренче генә катнашулары. Бу чарага инде без бик теләп килдек. Иремне дә, малаемны да шундый азарт белән катнашырга уйладык. Безнең бу беренче тапкыр общекомандный шушлай семья белән, гаилә белән чыгу безгә инде бик ошады. Исламовлар менә үз авылыннан бик актив гаилә. Бүгенге ярышларда теләп катнашабыз диләр. Бик шатбыз, шунда катнашырга. Монда инде безнең беренче этап булып, уеннар билгеләнде. Махсус карта буенча махсус урыннарны табып, вакыт эчендә табырга тырыштык инде. Менә без инде тырыштык, катнаштык. Безнең уртанчылыбыз нык ярдәм итте безгә. Без бик шатбыз. Ярышларда барысы 9 гаилә командасы катнашты. Һәммәсенең үз визит карточкасы да бар иде. Мы команда, вместе мы сильнее, семья воюет, круче всех поверь. Нәтиҗәләр буенча бүләкләү 3 категориядә билгеләнде. Иң яхшы күрсәткечләргә Вәлиевлар, Ганиевлар һәм Мирсәлимовлар иреште. 2нче урында Ярушкиннар, Хакимовлар. 3нче баскычта Исламовлар һәм Латыповлар гаиләләре. Илмир Шәрифуллин, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмет боксшысы Россия жиылма командасында 30 апрельдан 10 майға қадар Мәскеу өлкесіндегі Чехов шәһәрендә юниорлар арасында бокс буенча Россия біріншілік узды. Қозанлы Владимир Емков 63,5 килограммға қадар ауырлық категориясында спорт мастері исемен алуға ерішіп, күміш призер болды. Әлмет боксшысы Вячеслав Красильников 75 килограммға қадар ауырлық категориясында екінші орынны яулады. Якташыбызның ярышлардан алған тәсирләрен һәм алға таба планнарын біз дә біліп қайттық. Россия біріншілігінде елінің 76 түбегінен келген 313 боксшы қатнашты. 75 килограммға қадар ауырлық категориясында Татарстанның донын якташыбыз Вячеслав Красильников яклады. Барлығы ол 5 спортшы белән очраша. Шуларның 4-сендә җиңү яулый. В главном бою Җиңүче исеме өчен төп очрашуда Волгоградтан спортчы белән сугышты. Ул яхшы атаклы оппонент, Дөнья кубогы һәм Европа җиңүчесе, Россиянең 2 тапкыр җиңүчесе. Без тренер белән тактик сайладык. Мин яхшы тренер эше дөрес күрсәтмә үткәрелде дип саныйм. Әмма мин аны бераз үти алмадым. хорошая работа тренерская, правильная установка, но у меня немного не получилось ее выполнить. Татнефть спорт комплексында тәрбияләнүче 25-нче мәктәп укучысы Вячеслав Красильников яшь буынны рухландырып, ярышта искиткеч нәтиҗәләр күрсәтә. Алга таба җыеннарда һәм ярышларда очрашып, көндәшемнең көчле һәм йомшак якларын яхшырак белермен дип өметләнәм. Ну, нам немножко опыта не хватило, но Безгә бераз тәҗрибә җитмәде. Минемчә, без аңа ачкычлар табарбыз һәм киләчәктә көндәшне җиңә алырбыз. Татнефть компаниясенә һәм Әлмәт шәһәренең бокс федерациясенә безнең финанслау өчен рәхмәт белдерәсем килә. наше финансирование ПАО «Татнефть» компанию и Федерацию бокса города Альметьевска. Татнефтьнең спорт комплексында бокс белән шөгыльләнү өчен яхшы шартлар тудырылган. Дүшәмбедән җомгага кадәр тренировкалар һәм ярышларга барулар бушлай. Бокс секциясен халыкара класслы спорт мастеры, тренер Владимир Адушко җитәкли. Вячеслав Красильников икенче урынны ярышларның азагы түгел, спортта үзенең юлының башы гына әле ди. Хәзер ул халыкара ярышларга әзерләнә. Россия донын яклаучы икенче спортчы булып санала. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарлышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.